Peşanamni yaltaratkan çalışamalı yar yar yüreğimde sarqıratkan yar çamalı yar. Татьяна Ефремова, Әлфия Авзалова жырларын тыңлап үскән. Ул аның 17 телдә җырлый алуын белгәч шакката. Үзе татар телен яхшы белсә дә, конкурста катнашыр өчен аның репертуарындагы үзбәк телендәге җырын сайлап алган. Ул узган ел җиңүчесе. У минем өчен бик зур үрнәк булды. Менә шул кадәр тырышып, шул кадәр харизматичный җырлар аша менә шул энергетиканы бирү бик минем өчен менә әйтәләр бит әле маяк шикелле менә өйрәнергә кирәк алай. Şomur çeşek otlar durmayda Yürgen idegi kavnun teşi Әлфия Авзалова кебек көчле һәм үзенчәлекле тавыш ияләрен таныту аның исемендәге конкурс-фестивальнең максаты шул. Монда җырларны татар телендә генә түгел, артист башкарган 17 телдә дә тәкъдим итеп була. Рус, казах, инглиз, үзбәк, башкорт, кытай һәм башка телләрдә. Кем катнаша, мин әйтәм, иң башта әкрен генә башла, сөйли башла, нәрсә турында әйтәсең килә. Аннары сөйлә син аны, рәхәтләнеп, аннары син кульминациягә килеп җиттең һәм әйтәсең, менә мин сезгә сөйләп киттем. Менә шундый Әлфия Авзаловның шундый подход дигән әйбер булды. Бүген конкурсны оештыру үзенчәлекләре турында журналистларга сөйләделәр. Гаризаларны 13 яшьтән 35 яшькә кадәргеләрдән кабул итәләр. Видеоларны Әлфия Авзалова фонды сайтына 22 майга кадәр җибәрергә кирәк. Килгән язмаларны Салават Фәтхетдинов җитәкчелегендәге мәртәбәле жюри бәяли. Үзенең гади булды. Шушындый гади мөнәсәбәт торып калды Әлфия апаның үзенә. Ул бер вакытта орден сорап биргән кеше түгел, үзе өчен Әлфия апаны тыңлыйлар. Менә минем улым белән кызы тыңлый ди. Минем улым белән кызым тыңлый. Аның улы белән аның кызы тыңлаганга гына Әлфия апаның рейтингы артмый. Аны һәрбер өйдә яңгырарга тиеш. Быел Әлфия Авзаловага 90 яшь тулган булыр идем. Шул уңайдан 23 октябрьдә зур концерт оештырылачак. Анда конкурста җиңүчеләр дә катнаша диләр фондта. Көзен артистның иҗатына багышланган фәнни-гамәли конференция уздырырга ниятлиләр. Әлфия апаның гомумән безнең андый шәхесләребезнең җырлау рәвеше аны өйрәнергә кирәк. Ул өйрәнелмәгән һәм мәктәпләрдә Әлфия апаның иҗатына багышланган кичәләр үткәрелү көтелә. Alasız dünyanın dostları Hazır yurtunda yolunda Zamanında Әлфия Авзалова дөнья халыкларының җырлары дигән программа әзерләп, аның илнең зур шәһәрләрендә дә, ерактагы авылларында да тәкъдим итә. Аның исемендәге фестивальне дә киләчәктә шундый колачлы итәргә уйлыйлар. Рүзәл Шарипов, Роман Фенин, Яңа гасыр каналы.